тел югала дип Казанда әйтәбез, Татарстанда әйтәбез, чын татар авылларында әйтәбез. Менә шушы шартларда телне югалтмас өчен чит төбәктә дип әйтик инде атнасына 1 сәгать кенә укытылып, шушындый шартлар булганда телне саклау мөмкин ишме сезнең үзегезнең фаразларыгыз нинди? Каршы мин әйтергә, әлбәттә, андый темплар белән мөмкин эш түгел. Әмма ләкин теге мин чагыштыра алам, мәсәлән, 90нчы еллар белән 2000нче еллар, хәзер дә инде 2020нче еллар дәүләт ягыннан дип әйтим, шартлар күбрәк тудырыла, әмма ләкин татарның үзеннән күбрәк тора хәзер. Безнең теге инфраструктура, татар инфраструктурасы юк дигән сүз түгел. Мәсәлән, шул 19 мәктәп татар авылларында бар ул, каядыр 2 сәгать, каядыр 3 сәгать. Шулай ук якшәмбе мәктәпләре курслар эшләп килә, Екатеринбург, Серов, анда Пашма шәһәрләрендә. Әмма ләкин гаиләдән тора. Ничек кенә бармасак та, дәүләттән көтеп утыруның бер файдасы да юк. Дәүләт таләп итсәң ул бирә. Аның бер кайда китер урыны юк. Һәм шуңа күрә мин монда әйтер идем, хәлләр әлбәттә теге шаугыр килеп, шатланып йөрерлек түгел. Хәзер шул ук татар авылларында да әле бер 10 ел элек ул татар балалары татарча сөйләшә торган иде. Хәзер кызганыч, алар инде үзара күбрәк рус телендә аралаша. Ул бик кызганыч күренеш. Менә сез шартлар күбрәк тудырыла дип, бу нинди шартлар? Мәсәлән, шул ук мәктәпләр саны булганы бар иде, бер 10 елга 15 кенә иде ул. Хәзер менә 19. Аннан соң якшәмбе мәктәпләре, шул ук менә Татарстан тарафыннан Каюм Насыйри институтының үзәкләре эшләү. Ул бит инде Екатеринбургта менә ачылды, башка шәһәрләрдә ул бит инде түләнеп эшләнә торган әйбер. Ягъни элекке заманда ул татарлар теге бик милләтпәрвәр кеше, үзе бернинди түләүсез эшли торган вакытлар да бар иде. Хәзер инде аның нидер системасы бар, шул ук сертификат бирәләр укыган кешегә. Мәсәлән, ул яклардан карар идем, шул ук коллективлар, муниципалитетларда, һәрберсендә диярлек барыбер татар яки татар-башкорт коллективы бар. Ул бит теләгән кешегә телне шулай булса да саклап калырга була. Җырлап бип, җыр бию аркылы. Шул ук Сабан туйлар саны Свердловск өлкәсендә алар ел сайын 40тан артык, шуның 30-ы муниципаль дәрәҗәдә үтә. Ягъни район яки шәһәр Сабан туе аны күбрәк шул район яки шәһәрнең бюджетына үткәрәләр. Анда татарлар йөгереп йөри дигән сүз түгел, үзләре планга кертеп. Ягъни мәсәлән, ул Татарстанда яшәгән кешегә бәлки һаман җырлап биеп йөрисез, бернинди файдагыз юк дигән кебек әйтергә мөмкиннәр. Әмма башка чара булмагач, ул күңел аркылы миңа калса телне шулай итеп саклап була. Һәр хәлдә сакларга тырыш. Мин шуннан чыгып әйтәм. Әмма безнең җан исәп нәтиҗәләре теге мактанырлык булмады. Безнең өлкәдә дә бик сәбәпләре нәрсәдә? Мин моның сәбәбен дөресен әйткәндә, инде төннәр буе борчылып яттым, уйлап мин әйтәм, шулай ук без начар эшләдек микән? Без бердән-бер дип әйтик, әллә 30га якын чара үткәргән өлкәләрнең берсе, әмма ул күрәсең туп-туры теге 2гә 2 4 дигән сүз түгел. Миңа калса, җан исәп гомумән үткәрү вакыты дөрес булмады. Аны бу вакытта үткәрмәскә иде, ковид вакытында. Һәм оештыру ягы бик түбән сыйфатта булды. Безгә чыннан да кирүче, элекке заманнарда без аны белеп тора идек. Язучы, җан исәпне алучылар киреп, нидеп йөриләр иде. Алай булмады ул. Һәм күп ышанып, менә интернет аркылы үзләре язылыр әле дигән сүз, ул бәлки федераль үзәккә кирәктер, шулай булыр әле дип. Әмма миңа калса, күбесе гомумән язылмады да, һәм күрсәтмәделәр дә. Күрсәтмәүчеләр бик күп булды. Ул бит инде нәрсәне аңлата? Миңа калса, статистика оешмалары теге галочка өчен генә паспорт өстәлләрендә нинди мәгълүмат бар, шуны алганнар да, милләт күрсәтү юк бит анда. Шуңа күрә милләтте күрсәтмәүчеләр иң күбе булу урыс милләтеннән соң. Миңа калса, аның төп сәбәбе шундадыр кебек. Чөнки алай була алмый. Әгәр дә кешедән туп-туры җан исәп алучы килә икән, яки ул үзе языла икән интернет аркылы,
ул милли пунктны күрсәтмичә үтмәсе иде, нәрсәгә ул аны яшәргә тиеш. Ә монда күрсәтелмәгән. Бу беренче тапкыр мин инде катнашам инде 3-4 җанисәп алуда. Икенче урында милләт күрсәтмәүчеләр булуы нидер бөтенләй акылга сыймас. Югалган дистәләгән. Юк, алай була алмый бит инде. Алар ни өчен күрсәтмәскә мөмкин? Чөнки аларны язып бирүче булмаган. Аларның бөтен мәгълүматларын, паспорт чәчләрен алганнар да инде. Тегесен күрсәтмәгәннәр. Һәм шулай көнәтеге бер борчаган мәсьәлә инде ул мәчет мәсьәләсе һәм димдә бит инде 6 мөфтият бар. Бик кызганыч. Нишләп шулай икән? Бу 90-нчы елларның шаукымы, 80-нең азаплары дип тә әйтер идем әле мин. Ул бит инде Татарстан түгел, һәм Башкортстан түгел. Теге бер хуҗа, бер ни, ә монда төп мөфтият Россия күләмендә дип әйтик инде барлыкка килеп монда үзенең төзи үзенең мөфтиятын я икенчесе һәм монда теге бу теге ирекле җирләр. Монда сәясәт тә шундыйрак, монда теге Түр әйтте дә бөтенебез тыңлады дигән сүз түгел. Бу әзрәк кенә башка төрлерәк сыйфатлы кешеләр монда. Мин аны яхшы ягында күрәм һәм шулай килеп җитмәгән ягы да бар. Ягъни теләделәр, мөфтиятны төзеделәр. Берсенә берсе сорап та тормыйлар. Алар бит менә без мондый мөфтият, мондый мөфтият. Алар белән нишәргә дә белмисең кайга. Шуңа күрә мин инде теге Татарстан чиновнигы буларак кай вакыт бик кысылмаска да тырышам, чөнки берсен берәр чарага чакырсаң яки ярдәм итсәң икенчесе үпкәли. Бөтенесен бергә җыеп карадык, җыелмыйлар, чөнки аларның үз сәясәтләре бардыр кебек, Аллаһ Тәгалә эшеннән башка. Белмим, әйтә алмыйм. Һәм менә бу мәчет урынына килгәндә, мәчет урынына килгәндә бик кызганыч, ул чыннан да хәтерем ялгышмаса 2000-нче елларның башларында Эдуард Эдгард Руссель вакытында ул беренче таш салынган иде. Әмма ләкин ул юридик яктан эшләнеп бетмәгән. Җире аның ул вакытта федераль җир һәм бернинди губернатор да ул җирне бүлеп бирә алмый. Һәм шулай килеп чыкты. Нидер сүзгә ышанып, ярар, чиктер килеп чыгар әле. Теге совет вакытындагы ни кебек. Ничек тә булыр әле. Ярар, ташталып бит инде. Моннан соң свайлар эшли башладык. Анда миллионнар китте анда. Чыннан да бик кызганыч. Без бит инде халыкны җыеп, хәйрия концертлар үткәреп, төрле чаралар үткәреп, һәм юридик ягын да караучы булмаган. Ул теге ышанганнар инде губернатор әйткәч булыр инде, ничек инде булмасын дип, бит хәзер заманында түгел. Хәзер Екатеринбургта гына түгел, Казанда җир бик кыйбат әйбер. Ул бигрәк тә шәһәрнең үзәгендәге җир ул. Шуңа күрә аны башыннан башланганда Аллаһ Тәгаләгә генә тапшырып түгел, үз башың белән уйлап эшләмәгәнбез. Шуның аркасында дип белим. Юридик ягын карап бетердек кирәк. Һәрбер хәзер инде әлбәттә аның урынына теге алмашка җир бирделәр, ул төзелеп бетеп килә. Әмма ул әлбәттә шәһәрнең үзәге түгел. Ул Җәмигъ мәчете булырга тиеш урын. Киләчәктә бәлки ул шәһәрнең үзәгенә керер, әлегә ул читтәрәк. Әмма төзелмә дигән сүз түгел, төзелә. Әмма әнә шул нәкъ 6 мөфтият бу бик комачаулый. Чөнки бергәлектә генә эшләп булган ди. Ул чынга күрә Җәмигъ мәчете дип атала. Уртак мәчет. Уннан халык җыела бара. Бу мөфтиятнеке булырга тиеш түгел. Ул безнең бик авырткан һәм әлегә теге чишелешен бик күрмәгән шундый бер сорау. Гә дип әйтгәндә Казаннарга, Татарстаннан моннан карап әйтәсез бит. Нәрсә әйтергез, нәрсә җитеп бетми бәлки, нәрсәгә игътибар күбрәк бирергә, шул язучылар. Мин нәрсә дип әйтәм? Аллаһка шөкер, Татарстан үзенең ярдәмен ел сайын көчәйтә. Без бик рәхмәтлебез. Шул уку асбаплары булсынмы, менә бу татар үзәкләрендә төрле оештыру техникалары бүләк итеп киләләр, шул мәктәпләргә ярдәм итеп киләләр. Ул яктан Аллаһка шөкер, теге бер 20 ел элеккә караганда бик күпкә һәм системалар рәвештә, шул грантлар системасы, әле менә
Безнең быел 2 татар оешмасы Свердловск өлкәсеннән Татарстанның 2 грантын отты. Алар зур гына, шактый гына күләмле, һәм алар татар тормышына багышланганнар. Шуңа күрә мин әйтәсем килә, бер яктан бик яхшы элемтәләр дә даими рәвештә. Борчылганы шул ук кешенең, хәзерге вакыттагы кешенең вакыты җитмәве. Тыйынлы, мәсәлән, корпунктта бар, бөтенсе бараймы? Алар инде айына 11 тапшыру сюжет биреп торырга тиеш. Әмма эшлекле татар хәзер телевизор карап торган вакыт түгел. Уларның вакыты юк, баласын карарга кирәк, эшләргә кирәк. Бәлки радио мәсьәләсен күтәрер идем. Зур шәһәрләрдә, мәсәлән, Россиядә миллион яши торган шәһәрләр бар икән. Татарстан бәлки шул якка карасын иде, нидер FM дулкыннарын алып, менә машинада барганда радионы кеше тыңлый. Бик әйбәт. Һәм миңа калса ул бик зур адым булыр. Менә мин шуны гына теләр идем. Татар радиосы. Ну, дәүләт радиосы булсын, барыбер. Әмма музыкасын карап торсын, яңалыгы булып торсын, һәм урындагы бер кеше кыскача гына 10 минутлыкмы, 15 минутлыкмы яңалыклар биреп торса, миңа калса бик әйбәт, хәзерге заманча әйбер булыр иде ул. Андай әйбәтләр инде менә татарларны бизәсез, улдан ничек күрәсез, менә ул икенче позицияны югалтуга карамастан барыбер монда менә мөһимлеге ягыннан дип әйтүем инде. Ничек татарны нинди урында тотара? Ну, беренчедән формаль рәвештә милләт ягыннан бит инде без һаман шул икенче урында, ул теге милләтен күрсәтмәгән икенче урын дигән сүз. Демәк, без шул планкадан карыйбыз. Без икенче урыныбызны югалтмыйбыз һәм ул теге сон ягыннан гына түгел, шул ук өлкә депутатларын карасак та, шул ук бизнес ягын карасак та, Аллага шөкер, без бик дәрәҗәле һәм безнең сүзгә колак салалар, хакимият та, башка халыклар да дип әйтәм. Алар һәр вакытта дип торасыз, монда килеп шәк түгелсез, монда үз урыныңызда, менә шул ук башка диаспораларны әйтик, башка чит илләрдән алар тырышалар, әмма ләкин безнең кадәр түгел. Шул ук ел сайын дип әйтим мин, без бер 80-90 чара үткәрәбез. Аның шул 40-ы Сабантуй булсын ди, 40-ын бит барыбер. Әле мин белгәне генә ул. Шул ук безнең губернаторның урынбасары, аның әнисе татар, әтисе башкорт. Ул безнең эшләргә бик һәрдаим ярдәм итеп тора. Шул ук Екатеринбург шәһәрендә администрациядә урынбасарларның берсе татар кешесе. Элекке вакытларда андай берләр юк иде. Мин хәтерләмим, мин инде монда 85нче елдан яшим. Без теге аяк тибеп керә алмый торган идек. Ну, үй ала торган булган бәлки. Яки әйтә торганнары, сез бит күп, монда 160-120 милләт һәрберегез керә башласа, тегесе. Әмма ләкин шуңа карамастан, теге тыныч кына русча әйтмешли, тихий цапый, үзебезнең эшне эшлибез. Хәзер инде тибеп кермәсәк тә, кирип чыгып кабинетларга шишәргә була. Чыннан да ул дөрес әйтәләр. Куелмаган сорауны гына шишеп булмый. Куелган сорауны хакимият безгә шишмичә берничек булыр алмый. Алар безнең көчне беләләр, алар безнең бәяне беләләр. Һәм шул ук бүләкләнүчеләр булсынмы, андый әйберләр арасында безнең күп кенә фән докторлары, технарлар, художниклар, алар бәлки күбесе татар дип җанып йөри торган кеше түгелдер, алар үз эшләре белән шөгыльләнә. Әмма алар бар. Һәм алар без эзләп тапсак алар һәр вакыт җанатып, кызыксынып киләләр. Менә безнең әле даими вәкиллек каршында бик күп советлар, бит шуралар, төбәкне өйрәнүчеләр, анда укытучылар шурасы, татар авылларының башлыклары. Хәзер мин уйлыйм, шундый фән һәм шундый фән эшлеклеләренең бер шурасын төзергә, ул интеллектуал дип аталырмы ничектер. Алар бәлки татарча белмәскә дә мөмкиннәр, әмма аларның фамилиялары татар, алар әби бабалары татар булган, алар безнең эшләрдә бик актив йөрмәсәләр дә, теге татар җәмәгатьчелеге кебек үз өлешләрен кертерләр иде кебек тоела. Алар бер шул фән докторлары гына 4-5 кеше, алар бит инде ул милләтнең байлыгы, аны кулланып калырга кирәк. Аларның үзләренең
туп-туры булдыра алмаса да, nedir хатка кул куйса да, аның исеме бар деген. Шуңа күрә кулланырга кирәк андай урын. Татар язучыларына әйтәсез инде, сезгә татар язучылары килде бүген нәрсә бирә бу? Татар язучыларының беренчедән үзләренә күп нәрсә бирә. Ул әйтә бар, шуннан да тормыштан аңлатырга әйберләр. Һәм үз Казанында гына яшәү ул бер яктан җайлыдыр. Әмма Казаннан әзрәк читкә чыгып, теге шул ташаган шулпа кебек башка җирне дә күреп килергә кирәк, чөнки татарның күпчелеге Татарстанда яшәми. Татарның күпчелеге Татарстаннан читтә яши. Шуны истәп тотарга кирәк беренчедән. Икенчедән, интернет чараларын күбрәк кулланырга, шуңа күрә кәгазь юк, китап чыгарып булмый дип кенә түгел. Барыбер хәзерге заман килә. Мин үзем хәзер шулай күчә башладым, күбрәк интернет аркылы китап укырга, планшетлар аркылы. Нишлисең инде, заманы шундый, ул җайлы. Бернинди дә юк. Китап күтәреп йөрү авыррак. Шуңа күрә языгыз, килегез, без үз ягыбыздан оештыру, транспорт чараларын, башкаларны, шулай ук менә Бөтен дөнья татар конгрессына бик зур рәхмәтебез, менә бу чараны оештырганда без турыдан-туры чыгабыз. Менә 3 кеше кирәк иде, рәхим итеп, менә алар бит юл чыгымнарын, ниләрен түләделәр. Шуңа күрә без бик рәхмәтлебез. Миңа калса, башка җирләрдә инициатива булып торачак. Барыбер язучылар белән очрашу дигән сүз, ул совет заманынан бирле тере язучыны күрдем дигән барыбер хис бар бит инде. Ул рәхәтлек бирә, ул яңа нидер язучылар өчен булса да һәм укучылар өчен дә. Чөнки аралашып яшәүдән дә тәмлесе, рәхәте юк.